Беләсез, эфирда татарлар тапшыруы. Хөрмәтле тамашачылар, без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Бүген безнең программада Шәхесләр сәхифәсендә баянчы Хәйдәр Сафин. Гаяз Исхакый әйтәме, әдәбият милләтнең атасы, музыка милләтнең анасы. Халыкның үзендә яши ул килләр. Ул килләр бер кая югалмый. Башкортстанның Айыт авылында Хәмид Гадел шиңа һәйкәл ачылды. Ул Советлар Союзы герое булган мусульман дөньясын шаулаткан кеше. Оренбург татар театры быелгы сезонын япты. Балалар күп мен карап утырдым да. Рәхәтләнеп карайлар, сынап та карайлар. Ул хезмәтен үз вакытында Әлфия Авзалова, Илһам Шакиров кебек мәшһүр артистлар төркемендә башлый. Күп кенә шәхесләрне белгән, алар белән аралашкан. Бүген инде күбрәк административ эшләр башкарса да, баянын һаман да кулыннан төшерми. Сүзебез профессиональ музыкант Хәйдәр Сафин турында. Россиянең мәгариф отличнигы. Күп еллар Казанның беренче педагогия көллиятендә булачак укытучыларга музыкаль белем дә биргән. Татарстан радиосы фондында 37 әсәрне магнитофон тасмасына яздырганнар. Бүген шәхесләр сәхифәсендә баянчы Хәйдәр Сафин. Заманында күренекле сәнгать осталарына баянчы аккомпаниатор булган сәхнә остасы ул. Ул вакытта җырчылар күп түгел. Аларга уйнау бәхете сирәк музыкантка тәти. Алмаз Имаев бер вакытны шундый сүз әйткән иде. Азат Аббасовтан башка барлык җырчыларга да уйнадым мин дип. Азат Аббасов бит баянга җырламады, ул бит инде фортепиано оркестрга гына опера җырчысы. Башкаларның барсына да уйнаган туры килде. Фәхри абыйга да уйнарга туры килде. Хәтта Зиләйха апа Хисмәтуллинага да уйнарга насыйп әйләде миңа. Бик күпләргә аны санап бетереп булмый. Хәйдәр Сафинның һәр шәхес турында кызыклы истәлекләре бар. Илһам Шакировның юморга хирыслыгы, шат күңеллелеге, Әлфия Авзалованың кешелеклелеге, тәртип яратуы турында сагынып сөйли ул. Ул безне бик матур итеп рамкада тотты. Бер нинди хәбәр белә булышучылар юк иде аның төркемендә. Бик тәртипләндә булырга кирәк иде. Ул Синкел сайын кеше арасында без бит хәзерге кебек айга бер концерт бирмәйдек, айга 20 концерт бирә идек. Булай иде шундый вакытлар. Бер вакытны чыгып киттек 3 майда хәтеремдә Уфага чыктык. 5 сентябрьдә кайттык. 120 микән күпме шул чама концерт уйнарга туры килде. Бер җәйгә. Үзебезнең татар җыр сәнгате сәхнәсендә менә инде алар ул буыннан, алар комнан табылган бриллиант кебек, алар берничә генә калдылар. Алар беләләр татар поэзиясен, шигъриятен бик яхшы беләләр. Шагыйрьләрне беләләр. Шагыйрьләрнең эчтән беләләр. Шигырьне ятлап кына түгел, алар белән аралашып, композиторларны беләләр. Композиторның нәрсә әйтергә теләгәнен беләләр. Һәм шагыйрьнең, композиторның нәрсә әйтергә теләгәнен белгән вакытта инструмент аша музыкант сәхнәдә тулысы белән үзен һәм менә шушы авторларны ачып бирә белә. Бу бик катлаулы һәм бик җаваплы. Менә шушы әйберләрне Хәйдәр Сафин үз җилкәсендә, үз аңында, үз йөрәге, үз каны аша уздырып, әлбәттә инде иҗат итеп яши. Гастрольләрдә йөргәндә иң авыр концертлар булмый әлбәттә. Алар 2 сәгать кенә бара. Ә бит аның артында күпме йокысыз төннәр. Бөтен аппаратураны төяп юлда йөрү. 1984 елдан Казан педагогия училищесында укыта. Җәйләрен филармониядәге бригадалар белән гастрольләрдә булса, башка вакытта булачак укытучыларга музыкаль тәрбия бирүдә, җыр сәнгатенә мәхәббәт тәрбияләүдә үзелешен кертә. Артистларны, музыкантларны, шагыйрьләрне чакырайдым төркемнәрем белән очрашуга, аннан соң барайдым опера балетка, сөйләшәйдем. Урыннарны арзанрак урыннар алып, минем балаларым бит авылдан килгән укучыларым иде инде. Алар күреп китсеннәр иде шушы опера балет театрында. Алар әдәбиятны да белсеннәр, алар сәнгатьне дә бөтенсен. Камал театрында да булсыннар, Кошчак театрында да. Аннан соң әңгәмә кырайдык. Һәр шәхесне беренче чиратта туган җире билгели. Хәйдәр Сафин 1953 елның 25 июлендә Апас районы Иске Көлкәш авылында туа. Ишле гаилә, 9 бала үсәләр. Әтисе сугышны үткән, шахталарда эшләгән кеше, матур җырлый, әнисе дә сәнгатькә гашык. Алар университетка керәләр инде. Анда гадәттәгечә кемдер гармон уйнап тора инде, берсе матур гына уйный дип әйткән, инде неместә калган, немселәгәннән.
Берсе уйнамаса, берсе уйнар. Әйдә, алар шушы гармонны дигәч, әтим алган инде шул гармонны. Менә шуннан безнең башланды. Гаиләдә без 5 малай уйныйбыз гармонда. Һәм сеңелкәшем уйный. Сеңелкәшем әле гармонда уйнау буенча абыйларында уздыра дисәк була. Ул вакытта радиодан бөек җырчыларыбызның җырларын исе китеп тыңлаган ул. Иләрендә бик күп грамм пластинкалар була, эшләрне эшләп бетерсә, хезмәте өчен бүләк. Кичкенә Хәйдәргә үзе теләгән кадәр җыр музыка тыңларга рөхсәт иткәннәр. Шулай да мәктәпне тәмамлагач, туры музыка өлкәсенә китми әле ул. Казандагы һөнәри техник белем бирү училищесына укырга керә. Тулай торак Комсомолец клубы каршында була. Шушы Комсомолец клубына айга 2 мәртәбә килә иде. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясының лектория коллективы. Алар инде безнең өчен бу инде мин моны сүз белән генә әйтеп аңлата алмыйм. Күбесе белән мин алар сыңсыңыннан аралашып, хәтта бергә эшләргә дә насыйп булды. Әмма ул вакытта бу җитмәслек, кул җитмәслек ул хыял иде инде. 1972 елда Хәйдәр Сафин укытучылар әзерли торган институтның музыкаль факультетына укырга керә. Бер елдан Ленин мәдәният сараенда Наил Бариев кулы астында баянчы булып эшли дә башлый. Шул вакытларда данлыклы баянчы Марс Макаров белән дә танышкан. Һәм аның үтенеп соравы белән 2нче курсны төгәлләгәч, музыкант урынына Әлфия Авзалова белән гастрольләргә чыгарга туры килә. Укып бетергәчтен ул мине үзенә эшкә алды шундук Әлфия апа. Мин инде укытучылар уку йортын тәмамладым, анда сүзләр дә булып алды инде. Ник монда килә бу кеше, ник монда китә. Мен кая гына барсам да халыкка хезмәт итәм бит инде. Артистта шул укытучы, тәрбияче. Кеше сайлаган һөнәрендә тугры калырга тиеш ди ул. Ул бүген дә иҗатта тамашачыны югары сәнгать белән тәрбияләргә тырыша. Инде 18 ел буе Айдар Фәйзрахманов җитәкчелегендәге Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбленең администраторы ул. Кая гына барсалар да, көндез балаларны да җыеп концерт оештырырга тырыша. Ул чынлап та үзенең бөтен хезмәте белән татар халкына әлегә кадәр ул татар халкы дип янып йөри, татар халкы дип янып эшли, аңа 70 яшь, әмма дә армый талмый чыгып китә, Сармангамы чыгып китә, Питрәшкәме чыгып китә, Шаллыгамы концерт оештырырга кирәк. Һәм мин әйтәсем килә, Хәйдәрнең искиткеч аның хәтере. Әгәр дә син берәр җырның авторларын белмәсәң, аны Хәйдәрдән сорарга кирәк. Ул шул вакытта аның Гөлшат Зәйнәшева сүзләре, Зинур Гыйбадуллин музыкасын әйтеп бирә, аны сиңа көйләп бирә. Хәйдәр абый аннарсын бик укырга хирис кеше. Ул бик күп китаплар укыган кеше, үзлектән үзен үзе шәшеннән тартып үстерә торган кеше. Тыйнак. Хәйдәр абый үзен оештыручы директор буларак ачты. Бүгенге көндә бернинди теге билет сату дисеңме, кеше оештыру дисеңме, алар берсе дә җиңел хезмәт түгел. Мин аларны менә бер ушка сыйсаң, берничә кеше генә алар шушылай халыкны оештырып, матурлап җыри. Моннан 9 ел элек Татар дәүләт филармониясе директоры Кадим Нуруллин идеясе белән Илһамият клубы гамәлгә куелган иде. Татар филармониясе ветераннарын берләштергән проектны да Хәйдәр Сафин җитәкли. Төрле төбәкләрдә 70-тән артык концерт оештырган ул. Пенсияга чыктым дип инде аларга матди ярдәмдә шактый гына бит инде матди ягына кирәк кешегә. Аннан иҗаттан да туктап калу күңелсез инде аларга. Менә шуның өчен Кадим Назирович бу эшне бик урынны оештырды дисәк тә була. Безгә махсус автобус бирделәр, президент бирде. Хәйдәр Сафин әле Рамил Курамшин исемендәге конкурсны оештыручыларның берсе дә. Башка төрле чараларга да жюри буларак еш чакыралар. Талантлы яшьләр булуына бик сөенә. Шул ук вакытта аларга хәзер авырга туры килә дип борчыла ул. Элек биючеләргә дә, фокусникларга да барсына бер баянчы уйный иде. Ул тиргә батып бетә иде инде. Гаҗәеп, шушылай сәнгать бара иде. Хәзер ничектер баян читләште, бик тә күңелсез хәлдер әйтергә кирәк. Уйнап үсеп килүче яшь баянчылар бик әйбәтләр бар, гармончылар бар. Әлбәттә, бит алар бар, эш бит кирәк. Аның белән аралашырга рәхәт. Ул бик тә хәбәрдар, бик сәнгать өлкәсендә, шигърият өлкәсендә. Ул кешеләрне кеше итә, өлкәннәрне өлкән итә дигәндәй. Тормышта да ул менә шушы гадилеге белән, кешелеклелеге белән һәм менә шушы зиялы кешеләргә хөрмәте белән үзе дә шундый зиялы булуындадыр дип уйлыйм. Хәйдәр абый ул бик тә татар шигъриятенә гашыйк кеше.
Ул аның кичкенәдән салынгандыр инде. Инде филармониядә менә Фәйзия Гайсыповлар белән, Айрат Абыярсларов белән алар бергә эшләгән бит инде. Әлеге мәхәббәте тагын да аның арткан. Чөнки ул бүген дә Атнабаевның бик күп шигырьләрен яттан сөйләп бирергә мөмкин. Илдар Юзеевның шигырьләренә гашыйк ул. Луначарский әйткән, мин татарны гәүдә тотышыннан таныйм дигән. Хәйдәрне аны танып була татарлыгын, аның гәүдә тотышыннан да. Зур мәхәббәт гәүдә һәм горур. Ул вакланып йөри торган кеше түгел. Үзенең эшләгән хезмәтләрен ул беркайчан да аны күрсәтер, селкер өчен түгел. Йөрәге, намусы һәм аңа ул ихтияҗы булган өчен эшли ул эшне. Ул башка эшләргә китсә дә, югалып калмас иде, үзенә кәсеп табыр иде. Әмма ләкин аның шушы кыйбласы татарны татар итү. Гаяз Исхакый әйтәме, әдәбият милләтнең атасы, музыка милләтнең анасы. Алар бит шедеврлар, без тыңлап үскән, без уйнап үскән әсәрләр, ул халык килләре. Тукайыбыз әйткәндәй, халык килләре халкыбыз күңеленең һич тә тутыкмас вә күгәрмәс, саф вә равшан көзгесе бит. Чөнки ул халыкның үзендә яши ул килләр. Ул килләр бер кая югалмый. Бүгенге кебек эчнутадан торган ниндидер сүз тезмәсе түгел, банальный сүз тезмәсе. Анда үзәккә үтеп керә торган. Аларга бит инде алар синең белән яши, син шушың белән яшисең. Шушың белән рухи азык аласың. Хәйдәр Сафин яшь буын татар әдәбиятына, сәнгатенә битараф булмасын дип тырыша, үз балаларын да, оныкларын да милли рухта тәрбияли. Язгы кояш белән кайта Тукай, якты нурдай керә иләргә. Шагыйрь кайта, гүя телебезнең аянышлы хәлен киләргә. Алма агачыннан ерак төшми диләр. Оныгы Зифа 50-гә якын шигырьне яттан сөйли ала. Күп кенә конкурсларда җиңү яулаган, төрле чараларда катнаша. Ул һәр вакыт бабасы янында. Хәйдәр Сафин аны нәнием дип йөртә. Соңгы арада баян белән дә кызыксына башлаган. Анысы да булыр. Максатчанлыгы белән бабасына охшаган ул. Тиздән Хәйдәр Сафинга да 70 яшь тула. Ул әлеге гомер бәйрәменә тормышыннан канәгать булып, иҗатыннан, яраткан сәхнәсеннән аерылмыйча керә. Илгира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Башкортстанның Айыт авылында Хәмит Гадел Шинга һәйкәл ачылды. Ул Советлар Союзы герое булган мусульман дөньясын шаулаткан кеше. Оренбург татар театры быелгы сезонын япты. Балалар күп, мен карап утырдым да, рәхәтләнеп карыйлар, сынап та карыйлар. 2023 елның 10 июлендә каһарман Бөек Ватан сугышы ветераны, Советлар Союзы герое Гадел Шин Хәмит Габдулла улының тууына 100 ел. Шул уңайдан аның туган ягы Бишбүләк районы Айыт авылында тантаналы чаралар оештырылды. Тулырак төбәктәге хезмәттәшләребез сюжетында. Бишбүләк районы күпләргә совет чоры татар поэзиясенең күренекле вәкиле, фронтовик шагыйрь Фатих Кәрим туып үскән җирлек буларак билгеле. Шулай ук бу районнан 7 Советлар Союзы герое да чыккан. Шуларның берсе Бөек Ватан сугышы ветераны Хәмит Гадел Шин. Гади авыл егете Хәмитнең батырлыгы кинофильмнар өчен әзер сюжет ди авылдашлары. 1943 елның сентябрендә дивизия Днепропетровск өлкәсенең Сашиновка авылы чигенә җитә. Составында Гадел Шиндә булган разведгруппаның максаты Днепрны кичәргә һәм дошман оборонасының алгы сызыгын юк итәргә. Дошман плацдармында кулга алгач яңа приказ. Кызыл армиянең төп көчләре килгәнче плацдармны дошманга бирмәскә. Каты бәрелештә разведка төркеменең командиры Лукин һәлак була һәм Хәмит Гадел Шин командованиене үз кулына ала. Ул элемтәче буларак рацияны кабызып үз координатларына ут ачтыра безнең гаскәрләрдән. Шушы бәрелештә күрсәткән батырлыгы өчен Хәмит Гадел Шинга 1944 елның 22 февралендә СССР Югары Советы Президиумы указы нигезендә Советлар Союзы герое исеме бирелә. Бу исем белән бергә аңа шулай ук Ленин ордены һәм батырлык өчен медале тапшырыла. Шушы югары исемне алгач, ул туган авылына кайта. Ул авылга кайту 21 генә яшьлек батырны күрергә, бөтен тирә-як авыллар күрергә килә, аның белән очрашуга киләләр. Район җитәкчеләре, шул ук хәрби комиссариат. Герой якташларының 100 еллыгына урындагылар җитди әзерләнгән. Тантаналы чаралар җирлектәге җитәкчелек, мәртәбәле кунаклар, каһарманның туганнары һәм авыл халкы катнашлыгында Хәмит Гадел Шинга бюст ачудан башланды.
авылдашлар күбесе тоже бик ярдәм ителде. Менә шушы обелиск майданы бәләкәйрәк моны куяр өчен шуны зурайтырга кирәк булды инде. Шуны зурайту эшләр менә авылдашлар белән башкардык. Сынны булдыруга финанс һәм рухи көчен Айыт авылы егете эшкуар Рамил Кыямов салган. Бүгенге көндә Мегион шәһәрендә гомер итсә дә, ул туган ягының данын күтәрүдә байтак эшләр башкара. Яздан ук сөйләшкән инде шул чаралар Герой Советский Союзының юбилейн ничек тантаналарга дигәннән соң инде без инде бюст ачарга булдык. Менә бүген шул бюст Герой Советский Союзы Гадельшину Хамиту Габдуловичу ачыла, Алла версә. Ул инде безнең авылның горурлыгы. Чарага каһарманның төрле төбәкләрдә тормыш итүче туганнары да җыелганнар. Хамит Габдулла улының исемен күтәрүче авыл халкына алар шиксез рәхмәтле. Иптәшем белән бергә фотографияларын җыеп, фотоальбом ясап, музейга биреп, шулай итеп истә тотабыз. Бүгенге көн безнең өчен бик знаменательный көн. Без ул көнне только Хамит Габдуловичның бәйрәме дип исәпләмибез. Бүгенге бәйрәмне бөтен безнең илне саклаган кешеләр өчен дип саныйбыз. Вся семья передает привет жителям села Аитово. Очень рады, что такому событию. И признательны очень жителям и администрации, что сохраняют память. Хамит Гадельшин меня горурланырлык үземнең якташым. Ул Советлар Союзы герое булган мусулман дөньясын шаулаткан кеше. Тантананың икенче өлеше Айыт авылы мәдәният йортында узып, Хамит Габдулла улы турындагы истәлекләр, килгән кунакларның чыгышлары һәм концерт номерлары белән үрелеп барды. Хамит Гадельшин гомеренең соңгы елларын Кыргызстанның Бишкек шәһәрендә уздыра. Шәһәрнең атаклы кешеләре зиратында җирләнгән. Күп еллар дәвамында урындагы татар оешмасының актив әгъзасы булып тора. Хамит абый Гадельшин безнең оешмабызда, безнең оешма иң кадерле абыйларның берсе, ул безнең председатель Сакалов булып йөрде. 2000 елны без аны югалттык. Советлар Союзы каһарманы Хамит Гадельшинның исеме туган ягында сакланып, кадерләнүе сөендерә. Алдагы елларда аның истәлегенә мәктәп бинасында тактаташ ачылган, авылга кергән җирдә стелла куелган булса, хәзер менә мәдәният йорты янында урнаштырылган бюст та өстәлде. Башкортстанның Бишбүләк районыннан Гөлшат Сафина, Рузил Имамов, татарлар. Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Оренбург дәүләт татар драма театры 33-нче театраль сезонын тәмамлады. Сезонны Туфан Миңнуллинның яшьлек белән очрашу әсәре буенча сәхнәләштерелгән лирик комедия белән яптылар. Гадәттәгечә театр каршында оешкан Берлек хәйрия фонды спектакльләрдә иң уңышлы башкарган рольләр өчен артистларга төрле номинацияләрдә бүләкләр тапшырды. Номинацияләр күп, талантлар да җитәрлек. Бу елны бүләкләрнең кемгә тапшырылганы хакында хәбәрчеләребез видео язмасында. Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Оренбург татар драма театры 32 ел элек үзенең беренче театраль сезонын Туфан Миңнуллинның яшьлек белән очрашу комедиясе белән яба. Ул вакытта актерлары да, режиссеры да башка була. Төп рольны, гүзәл рольны Люция Абдуллаева уйнаган иде. Инде артистлар әйтәм бит шамалы иде, аз иде, шуңа күрә төп рольны, Гөлфан ролен үземә уйнарга туры килде. Хәзер инде бу спектакльне куйды безнең театрның режиссеры Махмутов Борис. Ул үзенчә куйган билгеле, монда хәзер инде яшьләр уйный. Тамашачылар күңеленә барлык спектакльләр генә хуш килмәде. Шулай ук әлеге елның кызыклы премьерасы да үзен танытты. Кызык булды, конечно. Менә Илдар син Гөлфан ролен уйныйсың дип әйтәм. Бәрәч әйтәм. 50 яшьтәге мужикны уйныйм инде. Әйе. Ярый инде. Тырышабыз. Белмим ничек килеп чыккандыр, минемчә килеп чыккан. Яратты мин аны бу образны. Ул да мен хәзер бик якын. Рәхәтләнеп уйныйм инде. Бу образ өчен менә каранмыйм да, мыек такырмыйм, сакал да. Күпме спектакльләрдә күпме образлар эшләнгәнмен, барысы да якын. Яшьлек белән очрашу спектаклен алганда инде. Мин анда бик кыска гына бер генә сәхнәдә мин чыгам. Но ул шул хәтле тулы сәхнә, ул анда бөтен үзенә вниманиен ала торган образ ул. Меценатлар үзләренең эшләре белән бергә милләт язмышын, киләчәген кайгыртып яшиләр. Халкыңның сәнгатен үстерергә ярдәм итү, яшь актерларның эшен хуплау ул зыялылык билгесе. Театрга булышабыз, шул спектакльләрне куярга, әзерләргә, юбилейлары булганда аларга инде бирәбез премиялар. Киләчәктә тагын да уйлыйбыз эшләргә шулай ук театрга безнең булышырга.
истә калган рольләрем ул Нәҗибә роле булды Капка спектаклендә. Бик тә кызыклы һәм өлкән кешене уйнарга рәхәт һәм җайлы булды. Үземне яшь булуга карамастан. Яхшы традицияны дәвам итеп, татар театрына 15 ел дәврендә ярдәм итүче Берлек хәйрия фонды булышлыгында әлеге елны чыгарылган 4 яңа спектакльдә иң уңышлы башкарган рольләр өчен артистларга 4 номинациядә дипломнар һәм акчалата премиялар тапшырылды. Номинацияларда бүләкләнүче артистларның күпчелеге язучы Айгөл Әхмәтгалиеваның Капка спектаклендә уйнаучылар. Ел уңышлы булды дип саныйлар режиссерлар да, артистлар да. Беренче ул Нәҗибә роле Капка спектаклендә Айгөл Әхмәтгалиеваның пьесасы буенча, аннары Туфан Миннуллин пьесасы буенча Нәзир спектаклендә Магъира ролен уйнадым һәм Нәни балалар өчен әкият Воруны с 39-го царства шунда төп рольне уйнадым. Иң ошаган, яраткан ролем Касыйм роле. Син бит әле быел исемгә дә лаек булдың. Әйе, шулай Казан шәһәренә барып, Арслан Нургалиевич Миниханов миңа Татарстан Республикасының атказанган артисты званиесен тапшырды. Лаек булдым, шуңа бик шатмын, куанамын, рәхмәтләремне белдерәмен. Мен спектакльдә Рабига ролен башкардым, ана роле. Бер яктан кыен булды, но үзем авыл баласы, авылда үскәнгә миңа җиңелрәк булды, чөнки ул авыл темасы авылна нигез, әти-әни ие. Ораларында махсус гаилә премиясе да булды. Театрның сәнгать җитәкчесе Рөстәм Абдуллаев һәм Россия Федерациясының атказанган артисты Люция Абдуллаева, кызлары талантлы яшь артист Гөлназ Абдуллаева истәлегенә оештырган иҗат омтылышы премиясын Гөлгенә Алимовага тапшырдылар. Залда утыручының күңел кылларын тибрәтү үзе бер талант. Балалар күп, мен карап утырдым да, рәхәтләнеп карыйлар, сынлап та карыйлар. Играют от души, красиво, очень красивый, талантливый коллектив. Бу сезонда татар театры спектакльләрен 10 меңнән артык тамашачы карап өлгерде. 33-нче театраль сезон ябылса да, әлегә труппаны җәйге гастрольләр көтә. Артистлар балалар өчен спектакльләр күрсәтергә планлаштыра. Оренбургдан Фирүзә Абсалямова, Ринат Абсалямов, татарлар. Ленар Шәйхнең шигъри юллары белән тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Кала теле түгелсең син, сала теле. И бүленмәс һәм сер бирмәс ана телем. Авыл саклый синең тирән тамырыңны, шәһәрдә явыз Иван ябырылды. Әннә диеп ачылмаса сабый теле, киләчәктә кем аңларсың телем сине? Ана телебезне саклап, яклап яшик милләттәшләр, исән сау булыгыз. Бүген монда әйтерсеңлә туташның рухы үзе килгән. Татар милли ризыклары күргәзмәсе, төрле ярышлар, уеннар һәм әлбәттә артистларның күңелле чыгышлары. Һәр елдагыча быелгы Сабан туйда да районнардан килгән дистәләгән утарлар эшли. Һәм ләкин быелгы Сабан туйын там бер үзенчәлеге, быел монда балалар утары, балалар мәйданчыгы барырга килә. Борынгыдан килгән матур йоланы Казахстанда да гомер итүче милләттәшләребез зурлыйлар. Әлбәттә инде Дубай Сабан туйы шундый үзенчәлекле була менә. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез.